Hayırlı saatte hürmetli jürümün süyüşü dostlarımız. Efirde yine sizin hotlardan tüzülüp işlengen Şın Көңілден muzikal kutlovlar programısı. Bugünkü birinci жылы iştelikli kutlov hatımız, hürmetli юбилярыбыз Venera Ahmedi kızı Abzalovaga bağışlana. Bugün bizning oilabizda ollu tantana. Bizning için jir yüzündeki en kadirli, en suyukli, en gaziz bulgan kişimiz, turmuş iptaşım, annemiz, nenemiz Venera Ahmedi kızı Abzalova ömür o'rining ko'rkam beramin 60 yaşın belgili. Biz aның yakınları birge jilib, ihlas көңілдән qaynar qutlayбыз. Qadirli bizge uzun ömür, бәхет, шатлык, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Безнең сөеклебез 1961 елның 15 февралендә ямьле табигатьле Исанбай авылында дөньяга килә. Бәләкәйдән үк төрле эш серләренә төшенеп үсә. Әнкәй белән бергәләп, аеруча тәмле ризыклар пешерергә ярата. Туган авылының мәктәбен тәмамлагач, белемен Чиләбе техник училищесында дәвам итә. Кулына кондитер дипломын алгач, туган авылына эшкә кайта. Биредә Илеш райпо системасының кондитер цехында мөдир вазифасын үти. Үз эшен яратып, җиренә җиткереп, бар күңелен биреп башкарганга күрә, эшләгән коллективында абруйлы, хөрмәтле, ихтирамлы җитәкче була ул. 25 еллык тырыш, намуслы, фидакар хезмәте, республика һәм районның төрле конкурсларында актив катнашканы өчен бик күп санлы почет грамоталарына, дипломнарына, рәхмәт хатларына, кулланучылар кооперациясендәге күп еллык нәтиҗәле хезмәте, Русия Федерациясының Үзәк берлеге советының почет грамотасына һәм хезмәт ветераны медалена лайык була. Венера Абзалованың фантазиясе күпләрне әсир итте. Туй альбомы, дус, гаилә һәм башка тортлар. Венера пешергән һәр торт үзе бер сәнгать дөньясы дип язылып чыкты районның Моя газеты битләрендә. Әйе, әниебезнең алтын, талантлы, оста куллары белән пешерелгән һәр ризыгы, аш суы сәнгать дөньясына тиң. Телеңне йотарлык, ашап туйгысыз була. Хезмәт юлы гына түгел, шәхси тормышында сакланырлык әниебезнең. Әниебез, әтиебез Фирдәүс Салах улы белән 1985 елның 4 октябрында чәчләрен чәчкә бәйләп 35 ел тормыш дигән озын юлдан шатлык куанычларны ортак итеп бергә атлыйлар. Узган елны мәрҗән туйларын билгеләп үттеләр. Форсаттан файдаланып, әтиебезне дә гыйнвар аенда билгеләп үткән 65 яшьлек матур гомер бәйрәме белән котлап үтәсебез килә. Тәненә тазалык, бәхетле, парлы озын гомер телисе килә. Безнең әтиебез югары Яркей авылының иң уңган, асыл егете. 1974-76 елларда Симферополь шәһәренең чик буе гаскәрләрендә ир егетлек бурычын үти. Яшьлегендә сайлаган водитель һөнәренә гомер буе тугры була. Безнең әтиебез сәнгатькә гашыйк кеше. Зур маугы белән төрле музыкаль инструментларда уйный. Яшь чагында район ансамблендә дә катнаша. Әтиебезнең икенче яраткан шөгыле балыкчылык. Ул хәвәскәр балыкчы. Бүген кадерләребез икесе дә лаеклы ялда. Рай үзәге югары Яркәйдән әниебезнең туган авылына Исанбайга күченеп, күпләргә үрнәк булып, бакчачылык, терлекчелек белән шөгыльләнеп, матур итеп дөнья көтеп яшәп яталар. Аллага шөкер. Безне кадерләп, сөеп үстергән ике бөртек кызларын килгән саен әниебез тәмле пироглары, телеңне йотмалы төрле ризыклары белән каршы ала.
әтиебез яраткан аныкларын балыкчылык серләренә өйрәтә. Бүген, Аллага шөкер, икебез дә гаиләле, яраткан һөнәрләребез буенча эшләп йөрибез, яңа йортлар тергезәбез. Рәхмәт сезгә, әти-әни, безне җил дауыллардан, яңгырлардан саклап, яклап үстергәнегез өчен, белем биргәнегез өчен, бүгенге көндә дә ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз өчен, безнең яшәешебезне ямьләндереп торганыгыз өчен, безне һәрчак кочак җәеп каршы алып, акыллы киңәшләр биреп, озатып калганыгыз өчен, мең рәхмәт сезгә. Безнең өчен дөньяда иң кадерле булган әти-әниебезгә, безнең күз нурларыбызга, бердән-берләребезгә ныклы сәламәтлек, кайгы хәсрәтсез, бәхетле, озын гомерле булып, үстергән балаларыгызның, балдан татлы оныкларыгызның игелеген күреп, көткән дөньяларыгызның рәхәтен тоеп, сөенеп кенә яшәүләрен телибез. Әти-әни йорты шундый җылы, әйтерсең дә җәннәт бакчасы. Шушы йортны изге фәрештәләр бәла-казалардан сакласын. Тәрәзәләрдә һәрчак утлар янсын, кайту язсын, һәрчак сагынып, каршы алсын, әти кулын сузып, әни чыксын, шәлен ябынып. Әти-әни йорты шундый рәхәт, яши анда олы мәхәббәт. Биргән өчен тигез, озын гомер, Ходаема укыйм, мең рәхмәт. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы һәм хөрмәт итүче тормыш иптәшең Фирдәвис, балаларың Миләүшә, Алмаз, Физәлия, Эдуард, оныкларың Әмир, Кемал. Хөрмәтле юбилярларыбыз Венера Әхмәди кызы һәм Фирдәвис Салах улы Авзаловлар. Мотор гомер бәйрәмнәрегез котлы булсын. Кышның сафлыгын, аклыгын күреп, язның якты кояшына сөйнеп, җәйнең моңлы сандугач тавышларына хәйран калып, көзнең мул бакчасының җимешләрен татып, исән-имин, якты дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, яшәргә язсын сезгә. Балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең тарафларга юл ала. Рәхим итеп кабул итегез.
Özgelenip qala bəğirlər Əti ənilərini sən şaqlarında yaşayalsan